Kalırsa sen bu mektepte okuyacaksın. Sen bu mektep ошый mı? O bik matır. Tajipovlar mektepten yırık yaşay, ama көңел белән якын итәләр. Быел кызларын Adımlar мәктәбенә бирергә булганнар. Күп телләр белү иң беренче башның да эшләтә. Adımlar мәктәбе ачылу ярчаллы өчен зур вакыйга. Тантанага килгән Минтимер Шәймиевнең дә башкарылган эштән канәгать булуы күренә. Бу проект аның тәкъдиме белән Татарстан президенты теләктәшлегендә тормышка ашырылды. Шушы мәктәпләрдән балалар дөнья күләмендә көндәшлеккә сәләтле буын булып укып чыгарга тиеш. Бу яңа хәрәкәт. Безнең республикабызда әкренләп үзенең юлын табачак. Иң мөһиме безнең бу горурлыгыбызга әйләнергә тиеш. Шушы мәктәптә балаларны укытыр өчен монда гына түгел, ел әйләнешендә, аннан булай ял иткән вакытында кайчан ничек иттереп көйләргә без яхшы иттереп лагерь формасында укыту дәресләре белән шундый комплекс ясарга тиешбез. Какой класс? Икенче? Беренче укып тормыйсыз. Монда быел 2-дән 7-нче сыйныфка кадәргеләр укыячак. Алга таба эш тулы көченә оештырыла. 1-нче сыйныфка ук әзерлекле килсеннәр өчен балалар бакчасы белән дә элемтәдә эшләячәкләр. Гади мәктәпкә килмәүләрен укучылар да аңлый. Мәктәп үзеннән үзе бик ныгыш инде миңа. Ул мәктәп Казанда да, Алабугада да бар, Актанышта да, Актаныш районында да ачылды. Бу мәктәпне ишеттем дә инде, үзем дә монда крес килде. Укытуны өч төрле алып бару өчен мөгаллимнәр алдан әзерләнә. Түбән Новгородның лингвистика университеты галимнәре белән курслар оештырыла. Укытучыларыбызны эзләгәндә, әлбәттә, төп шартларның берсе татар телен белү, рус телен белү әлбәттә. Укытучылар тупланган, күпчелеге яшьләр. Математика ягыннан ул җиңелрәк, чөнки инглизчә терминнар, русча терминнар белән бик чагышалар. Шуның өчен инде бик кыенлыклар килеп чыгыр дип уйламыйм. Инде татар теленә килгәндә мин инде үзем татар телен камил беләм. Дәресемне инглиз телендә алып барачакмын. Яисә татар теленә һәм рус теленә дә. Тиздән татар телендә дә чыгачак бу китап. Полилингваль белем нигезләрен яхшы белгән тәҗрибәле кадрлары да бар. Фәрит Ялалов өч телдә белем бирү буенча фәнни хезмәттә язган кеше. Инглиз телендә, француз телендә, чит телдә укытыр өчен бездә әле кадрлар юк иде. Шуңа күрә менә без хәзер шундый дәрәҗәгә килеп җиттек. Без балаларны чит телләрдә дә укыта алабыз. Безнең республикада мондый мөмкинлекләр туды. Республиканың Кама аръягы полилингваль мәктәпләр буенча көчле базага әйләнә. Менә монысы Актаныштагы Адымнар мәктәбе. Ул да 1 сентябрьдә беренче балаларны кабул итте. Мондагы база чыннан да көчле һәм башка шәһәрләрдән аермалы буларак сыналган да. Полилингваль комплекс 10 еллык тарихы булган Сәләтле балалар гимназиясе янәшәсендә ачылды. Берләшеп эшлиләр. 1 сыйныф сабыйлар әле аңлап та бетермидер, нинди шартларда укыячакларын, аларга нинди мөмкинлекләр бирелгәнен. Беренче максат бала өчен татар мөхите булдыру, туган телдә сыйфатлы белем бирү. Сәләтле балалар гимназиясендә чит төбәкләрдән дә килеп уку традициясе бар иде. Адымнарда ул дәвам итә. Менә Инсаф Әхәтов Свердловск өлкәсеннән 700 чакрымнан килеп укый. Татар теленә өйрәнергә килдем, инглиз теленә һәм спорт чараларда участвовать. Татарча сөйләшәсем килә, әдәбичә сөйләшергә үрәнәсем килә. Анда минем иптәшләрем, белгән кешеләр тиде инде, яңа гимназия тиде. Без әтисе белән күндек җибәрергә. Шулай итеп, бу уку елыннан республикада Адымнар мәктәбенең 4-се эшли башлады. Алабуга, Актаныш, Ярчаллы һәм Казанда. Башкаладагысы укучыларга телләрне үзләштерү буенча билгеле бер тәҗрибә белән дә уртаклаша ала инде. Бер төрле вариантларга тәкъдим иттем. Кемнәргә авыр, әйләнә китире дәреслеге тулысынча татарча язылган. Андый ата-аналар алалар эш дәфтәре рус телендә һәм чагыштырып өйдә укыталар. Казанның Адымнар мәктәбендә башлангычта математика, рус теленнән кала башка фәннәр татарча баланың әзерлек дәрәҗәсенә карап укыталар. 1 сыйныфта безнең 50-гә 50 иде ел башында. Мин татарча әйтәм, шул вакытта тәрҗемә итә идем. Шуннан әкрен-әкрен генә безнең инде мәсәлән 50-гә 50 түгел, әгәр дә 70%-ка инде дип әйтергә татарча, калган инде русчага күчте. Бөтенләй аңламаган балалар, алар уку процессында бер-берсенә иярә, тулысынча татар теленә кирип киттеләр. Әгәр берничә бала минем үченергә мәҗбүр булды, чөнки
иде теләк юк иде. Укучыларның телене ни дәрәҗәдә белүләре мәктәпкә кергәндә дә ел дәвамында да сынала. Кайбер темаларны инде русча татарча алып барырга туры килә, чиста татарча гына килеп чыкмый. Кайбер классларда тулысынча 100% татарча бар була. Быелдан башлап без яңа татар теле дәреслегенә апробациясын башлап җибәрәбез. Махсус федераль университет галимнәре татар теленнән читләшкән татар балалары өчен Адыннар исемле татар теле дәреслеген булдыралар. Бер үзе педагогический эксперимент буларак без аны башлап җибәрәбез. Гөлназ Сайфетдинова, Игел Бәдретдинова, Игорь Романов, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.